Яшьләр эшләре идарәсендә иртәдән үк ыгызыгы, биредә аз кремле гаиләләр өчен кулланылышта булган жылы киемнәр сайлау мөмкинлеге тудырылган. Идарә хезмәткәрләре алдан ук зәйлеләргә үзләренең арткан өс һәм аяк киемнәр китерүләрен сорап мөрәҗәгать иткәннәр. Әлеге акциянең көннәр кышка таба авышканда оештырылуы аеруча әһәмиятле. Һәм ул мондый ярдәмгә ихтыяҗның зур булуы турында сөйли. Очень много людей откликнулось. Люди неравнодушны оказались. Приносили много вещей достаточно. Мы эти вещи перебирали, разбирали, оставляли, старались оставить лучшее. И удивило то, что люди действительно откликнулись на просьбу о том, чтобы помочь другим людям, тем, кто нуждается в нашей поддержке. Акция «Күңіл жылыны бүлек» деп атала, һәм ул шәһәр бездә мәрхәмәтле, яхшы күңелле кешеләрнең күп булуын күрсәткән. Зәйлеләр 150-гә якын әйбер алып килгәннәр. Балалар, ир-атлар һәм хатын-кыз киемнәре аерым куелган. Мохтаҗлар беренче булып аяк киемнәрен алып бетергәннәр, шулай ук балалар киемнәренә дә ихтыяҗ зур булган. Мондый акцияның чираттагысы яз көне оештырылыр дип көтелә.